Рамай, сіз нишләп йөрисез монда? Шахбаз, син икән әле, шундый кат итеп өрәсең. Без куян дустым Асылкай белән күңелле итеп, рәхәтләнеп уйныйдык. Карны казып, штаб ясадык. Асылкай синең тавышыңны ишетүгә сикереп качты. Бар, кит әле моннан. Асылкайны куркытып йөрмә. Асылкай, син уйныйсыңмы? Әллә чынлап та курыктыңмы? Курыктым. Мин төлкедән, бүредән, эттән, мәче, башмак ябалактан бик куркам. Әнә, Шахбаз, кара инде, синнән куркып Асылкай карга пыскан. Хәтта кулаклары да алыска салынган, тавышы да дерелди. Рамай, юлбарыс да йырткыч хайван бит. Нигә куян синнән курыкмый? Асылкай, ул минең дустым. Мин әйбәт юлбарыс, һәм дусларымны да сиңа кыерсытырга бирмәм. Ярар, Рамай, кызма әле син. Сез бигрәк кызык итеп уйныйсыз. Минем дә сезнең белән уйнысым килә. Әйдә, бергәләп уйныйбыз алайса. Асылкай, әйдә, чык. Шахбаз сиңа тимәс. Ярар, чыгам. Һәр вакыт ярдәм итә иң якын дустым Рамай. Эт белән дә дуслаштыра. Ничек булдыра шулай? Ура, мин яңа дуслар таптым.